Җәмәгать, хәерле кич. Күрдегезме, кай җирдә машиналар китеп бара? Теге бер ничә ел элек минем теге мәрхүм абыемның кызы кияүгә чыкты да, шуның кияве килеп чыккан и Оренбурдан. Шул күрде дә шәһәрдә җәяү йөргән идек. Әйдә, менә абый ди, бик яхшы сезнең шәһәрегез ди. Агач бик күп ди. Бездә Оренбурда юк алай ди. Икенчедән, Оренбурда тузан инде ул. Әле төс түбәндә мин Соль Илецк дими, мазаклап Соль Пылецк дип атыйм дерим кайсы вакытта. Тузан боркырыйдыр. Инде хатта безнең авылда да менә Әни мәрхүм рөхсәт булсын әйтәдер. Шушы ди чебен беләнме тузан ди җәйнең рәхәт ала ди. Әле Габдулла Тукай да язган инде шул чебен белән нәрсә булмаса ди җәй оҗмах булыр инде нәрсә шул бер шундый бер якынрак бер фикердә инде. Бар Екатеринбург кайда укыдым. Ул вакытта шул теге тротуардан китеп барасың, алай сизелмидер. Уңайсызлыгы. Чөнки машиналар әзи. Хатта кич белән йөгерәдер им. Анда инде ышанмасыз. Кич белән инде еш-еш-еш. Бер сәгатьлек йөгерәдер им, ә кайсы вакытта хатта көн аралаш 2 сәгать йөгерәдер им. Бөтен урамнарны әйтә алам, хатта ничек йөргән, әгәр дә мин Екатеринбургтан кешеләр юктыр әле монда бик күп. Шуңа күрә кирәге юктыр әле әйтеп торырга. Азар йөри идем кайсы вакытта теге бик күп йөргәч, йөгергәч. Ул ничектер ни, менә сыер көн буена ашый бит үләнне. Анарда ике аш казаны бар икән. Ансы хак-хак, ике аш казаны. Ул теге мин нидән кайтам да, кинодан. Кайтып керсәм, арт яктан сыерлар ай яктылыгында теге үләнне чәйнәп яталар. Нәрсә ул чәйнәп ята? Ә ул шул теге нитә икән, кире килә икән ашаган үләннәре. Аны аптырадым әйтәм, ничек алар үлән ашый икән? Чәйнәми дә йоталар. Шул йоталар икән, шуннан инде шул ял иткәндә кич белән төнлә алар йокы алдыннанмы, йокламыйча шуны чәйнәп кире килә икән. Шуны чәйнәп икенче нигә кертәләрме, аш казанына кертәләр микән? Шулай бер нәрсә. Шул шикелле кеше дә, әгәр дә менә мин, мәсәлән, көн буена нервы-нервы булса, укыган чактамы, кич белән йөгергән чакта искә төшерәм шул теге көн вакыйгаларын. А ул теге искә төшергәндә ничектер нәрсә диләр, рефлексуешь. Азрак ничектер адреналин чыга, борчыласың. А йөгергәндә ул теге адреналин дөрес юл белән китә дә сәламәткә зыян китерми. Ул электән килгән шул адреналин икән, мәсәлән, борын-борын заманда теге пещераларда торган чакта ул, мәсәлән, бер каскырдан, каскыр казакча инде, кача, мәсәлән, кеше адреналин ярдәм итә. Шуннан соң үзен үзе саклаганда, сугышканда адреналин. Ә хәзер инде кеше бит куймый кеше, мәсәлән, хәрәкәтләнми бик. Ә шул борчылганда адреналин чыга да ди, йөрәккә ди бик зыян китерә ди. Бик авырлык китерә ди адреналин ди. Ә хәрәкәтләнсәң ул чакта алай түгел. Я бер ни физик шул нәрсә упражнение ясасаң, мәсәлән, анда да зыян килми. Менә шул кич белән йөгереп барасың, шул искә төшерәсең, яңадан искә төшереп, шуны уйлап, шул теге дулкынланасың, итәсең, борчыласың, ә шул ук йөгергәндә артыграк, күбрәк йөгерәсең инде. Ул ничектер шул теге стрессны төшерәсең. Вот. Но шунда ничә ел узгач, инде мин 9 елнымы, хатта мин Бакуда башлап җибәрдем кросс дружбы, аны интернетта язып чыгардылар. Один Азньюз дигәнме дәүләтнең порталы, яңалыклар порталы язды минем хакта. Журналист из Татарстана проводит Баку кросс дружбы дигән. Шуннан соң хатта Одессада йөгердем. Алар язып чыгарды Вечерняя Одесса. Киевта булдым. Хатта булдым анда. Киевский ведомство язды. Оренбурда булдым. Оренбурның нинди газет әле анда? Оренбуржье дигән газет ярты бит багышлап чыгарды фото белән. Төрле якларда инде. Екатеринбургта бар, бар аптырадым инде Екатеринбургта. Бардым да университетка, нигә проректорга, ул исторический факультет, тарих факультетын бетергән икән. Мин әйтәм, менә мин журфак бетердем. Кунырга миңа аспирантларның бүлмәсен бирде торырга шунда җәй көне. Шунда йөгергән идем, урамнары әшәке икән бигрәк. Машина, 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 коелып тора машина. Менә күрдегез, бездә мәсәлән алай түгел все-таки, әнә әллә кая машина. Ә тегендә урамнары тар, китеп барасың кич белән. Кеше сөйләшсә дә бер-берсе ишетми. Бер-берсе ишетми. Анда инде аптырарсың инде. Татарның бик яхшы мәкале бар. Хәрәкәттә бәрәкәт ди. Ул инде урысча әйтмешли переносном смысле мәгънәсе шундый. А туры мәгънәдә дә килешә. Чөнки сез хәрәкәтләнсәгез, бик файдалы сәламәтлек өчен. Ул менә кушалар эшкә дә җәяү булса барырга, эштән дә җәяү кайтырга, булмаса ичмасам 2-3 тукталыш җәяү барырга. Чөнки файдасы бик күп аның. Бик күп нәрсә аның файдасы җәяү йөрү. Әле кайгы хәсрәтме нәрсәме күңелсезләнсәң, шунда урамнан йөрсәң, кан йөгереп, ничектер рәхәтләнеп китәсең. Бигрәк тә иртә белән кояш чыккач китсәң, әле теге Джек Лондондамы? Сестра Кэрри. Юк, Драйзерда, Драйзерда минчә. Ни, Сестра Кэрри дигән эш таба алмый йөри ул. Кайда, Чикагодамы? Ә иртә белән китеп бара, кояш каршы булгач, шатланып китеп бара. Шул шикелле мин вакытында редакция китәм, мәсәлән, иртә белән. Ә, кояш каршыма шатланып, ничектер кодрәт керә, өмет керә, шатланып китеп барасың. Кояш ничектер күңелне ачып җибәрә ул. Менә шул мактанганны карагыз, әнә кая машина китеп бара, әллә кая машиналар. Менә монда агачлар. Хатта бу алма агачлары булырга тиеш тегендә. Бу бит шәһәрнең үзәгендә. Киң-киң урамлар менә вакытында төзгәннәр киң итеп. Хәзер яхшы инде булды менә. Теге таксист дигән бар бит сериал на серии уйный. Анда әйдә пара машина белән. Аны әйтәләр, ул хак түгел ди. Тормышта чөнки анда ди тар-тар урамнары ди Парижның. Элек теге ничек ясаганнар ди, кайсы урамнарын ди. Копье дип әйтәләр бит. Ат атка утырган, шул теге копьесын былай ди. Куя ди. Сузып куймый, а ничек инде менә. Бу була вдоль дигән урысча әйтмешли, бу поперек. Шулай ди, тик узып китергә булсын дип, электән килгән ди шул тар-тар урамнары. Хатта алар ди, суны да ди, йогынтык, әй, нәрсә инде? Юынтык нәрсә шул. Пычрак суны да түккәннәр кайсы вакытта ди, кеше китеп бара ди, башына килеп төшкән ди. Кайсы вакытта элек булган ди, алар ди, тәһарәт сындыралар ди. Ночной горшок дип аталар бит. Шуны ди, балконнан атып ташлыйлар ди, шунда ди, элек булган инде, урта, урта гасырларда булган инде хәл инде ул. Соңрак инде үзгәргәннәр инде алар бераз. Бездә мондый юк инде хәл. Кызларны күрсәтик тә, шуннан тамамлыйк. Кызлар бәре яхшы ди, кайдан усал хатыннар табыла ди. Алар кыз чагында проблемалар юк бит. Кияүгә чыккач проблемалар күбәя, гаилә проблемалары. Үзгәрәләр, бозылалар, түзәлмиләр. Ир дә үзгәрә, бозыла, хатын-кыз да. Яхшы якка үзгәрегез, җәмәгать. Сау булыгыз.